Йыратызашы шмайялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшу татар басма матбугаты тарихы, аның үткән юллары, тарихи вакыйгаларның чорның вакытлы матбугатка йыгынтысы, матбугатның бүгенге хәле хакында. Татар милләте үзенең зыялылыгы, белемгә омтылышы белән аерылып тора. Халыкның аңын, белемен үстерү, аны мәгълүматлы итүдә вакытлы матбугатның әдәби журналларның өлеше шиксез зур. Шуңа да без бүген татар матбугаты тарихының үткән юлларын барларга, күпмедер дәрәҗәдә бүгенгесенә дә күзәтү ясарга булдык. Татар телендә газета һәм журнал чыгару эше патша хакимияте тарафыннан озак еллар буена тоткарланып килә. Каюм Насыри, Габдрахман Ильясы, Шихаб Әхмәров, Закир Рәмиев һәм татарның башка алдынгы шәхесләре күп тапкырлар патшага вакытлы матбугат бастыра башларга ризалык бирүен үтенеп мөрәҗәгать итәләр. Тик бу үтенечләр кире кагыла. Татарча беренче көндәлек матбугат барлыкка килгәнче татар халкының зыялы катлавы гарәп илләрендә, Төркиядә, Кавказда чыккан вакытлы матбугатны алдыра. 1883 елдан башлап Бакчасарайда Исмәгыйль Гаспралы тарафыннан нәшер ителгән беренче төрки гәҗит тәрҗеманны аеруча яратып укыйлар. Анда бөтен төрки дөньядагы яңалыклар яктыртыла һәм төрки халыклар өчен мөһим булган мәсьәләләр күтәрелә. Татар телендә беренче гәҗит исә 1905 елның сентябрендә дөнья күрә. Ул Петербургта чыга һәм Нур дип атала. Аның мөхәррире Гатаулла Баязитов була. Шул көннән башлап төрле шәһәрләрдә яңа гәҗит һәм журналлар чыга башлый. Октябрь аенда Казанда Казан мөхбире гәҗите дөнья күрә. Беренче татар гәҗитеннән 3 ай соңрак Җаек шәһәрендә Фикер гәҗите басыла башлый. Аны күренекле татар шагыйре Габдулла Тукай һәм аның фикердәшләре чыгара. Шул ук елда Казан шәкертләре дә үз гәҗитләрен булдыралар. Ул Әл-Ислах дип атала һәм мәдрәсә шәкертләре тормышындагы төрле вакыйгаларны чагылдыра. 1905-1906 елларда татар зыялылары тырышлыгы белән бик күп гәҗит һәм журналлар чыга. Казанда Азат гәҗитен Галиәскәр Камал нәшер итә. Таң йолдызы белән Гаяз Исхакый, Фуат Тактаров, Сәгыйд Рәмиевләр җитәкчелек итәләр. Оренбургта Хусейн Ямашев тырышлыгы белән Урал гәҗите чыга һәм анда эшчеләр тормышын яктырткан мәкаләләр басыла. Бу вакытта Җаекта Уклар, Оренбургта Карчыга, Шүкеш, Әстерханда Туп, Казанда Яшен, Ялт-Йылт кебек сатирик журналларда чыга. Алар татар әдәбияты һәм матбугатының алга таба үсешенә зур йогынты ясыйлар һәм татар халкын милли рухта тәрбияләүдә, гореф-гадәтләрне саклауда мөһим роль уйныйлар. Әдәби журналлар исемлеген Казан утлары башлауы гаҗәп түгел. Һәр саны үзе бер китап кадәр булып чыгучы басманың даны элек-электән югарыда. Яңа гына тиражлар билгеле булды. Беренче сан чыкты. Безнең быелгы тиражыбыз 8500 кагаз вариантта. Һәм инде аның шунысы сөендерә, соңгы елларда безнең чит төбәкләрдә язучылар һәм артты. Бу инде төрле усуллар белән Россия почта бүлекчәләре аркылы да, аннан соң альтернатив усуллар белән дә һәм киосклар белән дә. Шулай ук 2000-дән артыгы чит төбәкләргә тарала. Бу саннарның инде күптән булганы юк иде. Быел журналның юбилее да узачак. Аңа төгәл 100 ел тула. Бер гасырлык казанлыларның редакциясе дә йолдызлы. Бирдә татар язучы һәм шагыйрьләрнең каймагы җыелган. Безнең редакция элек-электән ул шәхесләр бергә бай булды, чөнки шунысы мөмкин дә түгел. Без язучылар белән эш итәбез, язучыларның беләсез инде һәркайсы шәхес. Димәк, бездә инде бар өлкәннәр дә, бар урта буында, бар яшьәкләр дә. Һәр буынның язучысы килгәч, үзенә яшәп утыра торган һәм үзе белән фикерләшә ала торган редактор табыла тиеш. Әйтик, Вакиф Нуриев безнең урынбасар, инде күптәнге әдәбиятта исеме булган, шулай балалар язучысы, яхшы прозаик, драматург та. Ул инде безнең күптәнге әдәби процесста катнаша. Рафис Кырбан, шулай ук соңгы елларда роман язды, шагыйрь, балалар шагыйре, драматург. Алар безнең өлкән буын белән, зур шәхесләребез белән тигез яшә торган, яшьләргә фикерен әйтә торган шәхесләребез. Шулай ук яшьләрдән урта буыннан инде Ландыш Әбүдәрова, Җавап Сәркатиев, шигърият бүлеген итәләгән Фәнил Гыйләҗев, инде
прозадан мен үзем дә катнашам. Без бөтенебез бергәләшеп, шул авторлар белән аралашып яшибез. Шуннан да Казан утлары яшь язучылар белән дә тыгыз элемтәдә. Алар өчен әледән-әле әдәби бәйгеләр уздырып тора. Ел сайын, менә инде 5нче ел, берәр теманы алып, конкурслар оештырабыз. Повесть, иң яхшы повесть, иң яхшы хикәя һәм инде мәктәп балалары арасында шигырьләр конкурсы. Бер елны инде ул Татнефть белән берлектә нефтьчеләр тормышына багышлаган идек. Икенче елны сәламәтлек саклау министрлыгы белән табиблар тормышына. Аннан соң бик ватан сугышы, тыл хезмәтчәннәре, тылдагы батырлыклар турында әсәрләр булды. Аннан соң милли татар тарихына багышланган узган ел уздырдык. Быел исә Мәйдан батырлар өчен дигән конкурс, татар көрәшчеләре, тренерлар, остазлар, татар тарихындагы вакыйгалар, менә шул шәхесләр, шуларның тормышын эченә алган әдәби әсәрләр. Бу инде безнең беренчедән үзебезнең күренекле язучыларга яңа әсәрләр язарга этәргеч бирә мондый конкурслар. Икенчедән яңа исемнәр табабыз. Өченчедән инде менә үзебезнең портфельне баетабыз. Ел саен менә 170 әсәр килә. Әйтик, узган елгы конкурста Төркиядән 2 автор катнашты, Сириядән яшәүче татар кеше катнашты, Россия төбәкләреннән, Удмуртиядан, Башкортстаннан бик күп инде, Ульяновскидан, Пермьнән. Социаль челтәрләрдә дә журнал актив. Күпләр интернет аркасында басма матбугатның актуальлыгы кимеде дисә дә, Рөстәм әфәнде аның кулай яклары күбрәк дип саный. Дөресен әйткәндә, без бик яхшы эшлибез социаль челтәрләрдә, сайтларда. Безнең әйтик инде сайтны гына да көнгә 5, 6, 7 мең караучы. Бу инде бик зур саннар. Һәм иң кызыгы, аның 50% гына Татарстан өлешенә туры килә. Күп өлеше инде Башкортстан республикасы һәм инде татарлар яшәгән төбәкләр, Ульяновскилар булсын, Мордовия булсын, күрше төбәкләрдә инде бигрәк тә һәм чит илләр. Казакстан, Кыргызстан, Төркия, хәтта Америка, без аларны карап барабыз. Димәк, Казан утлары ул безнең Татарстан, Россия өчен генә түгел инде, менә чит төбәкләрдәге, чит илләрдәге милләттәшләребезне дә берләштереп тора. Нәкъ менә шушы социаль сайтлар аша һәм социаль челтәрләр аша. Шулай ук инде бөтен социаль челтәрләрдә без бар, бигрәк тә һәммәсендә дә. Һәм журнал белән социаль челтәрләр бер-берсен кабатламый, киресенчә алар баеталар гына. Тарих битләрен барлауны дәвам итик. Революциягә кадәр озак вакыт дәвамында нәшер ителгән иң абруйлы татар гәҗитләре. Вакыт, Йылдыз, Бәян-эл-Хак, Идел, Кояш, Тормыш, Ил. Кайбер гәҗитләрнең гомере аеруча да кыска була. Аз гына вакытта чыгып алган басмалар арасында аеруча билгеләре: Азат, Таң йылдызы, Ислах, Дума, Безнең тавыш, Олуг Төркстан, Кырылтай, Урал. 1913 ел башында Казан губернаторы канцеляриясенең Сабах нәшриятында Мәктәп дигән журнал чыга башлый. Аның җаваплы мөхәррире булып Шихабетдин Шәрәфетдин улы Әхмәров билгеләнә. Соңрак ул Мәктәп, башлангыч мәктәп, Совет мәктәбе исемнәре белән дә чыга. Бу Татарстанның иң зур тиражлы мәгариф журналының шишмә башы була. Әлеге журналның нигезендә педагогика, психология фәннәре казанышлары ята. Ул алдынгы педагогик тәҗрибәне пропагандалый, укытучылар һәм тәрбиячеләрнең һөнәри осталыгын күтәрү мәсьәләләрен яктырта. 1917 елга кадәр Россиядә татар телендә барлыгы 62 гәҗит нәшер ителә. Барлыкка килүләреннән үк гәҗитләр татарларның иҗтимагый сәяси тормышында мөһим урын ала. Аларда татар милли хәрәкәтенең 3 төп юнәлеше: буржуаз, либераль, революцион, демократик һәм консерватив юнәлешләр арасындагы каршылыклар чагылыш таба. 1917 елга февраль революциясын татар вакытлы матбугаты зур күтәренкелек белән каршылый. Әйдә баручы татар гәҗитләре Йылдыз, Вакыт, Кояш, Тормыш инкыйлабны азатлык һәм демократия тантанасы башлангычы буларак бәялиләр. Бу чорда яңа милли оешмаларның басмалары да дөнья күрә. Әстерхан мөселманнар бюросы, Азат халык, Сембер мөселманнар милли шурасы, Җөмһүрият дип аталган гәҗитләр бастыра башлый. Кайбер милли хәрби оешмалар да татар телендә гәҗитләр чыгара. Бөтен Россия мөселманнар хәрби шурасы, Безнең тавыш, Уфа мөселман гаскәриләре советы, Солдат теләге, мөселманнар комитетының Әстерхан оешмасы, Солдат ялкыны гәҗитләре бастыра. Идел журналы гомер-гомергә ул яшьләр журналы саналган һәм әдәбиятка яңа килүче яшьләрне җәлеп итү функциясен башкарган. Элегелектән шундый булган. Хәзерге вакытта
дәрестен дә карап карыйсың, яшьләр арасында бик әдәбиятка килүчеләр күп дип әйтмәсем. Ни өчен дигәндә, моның инде мәгънәләре күпкәләргә билгеле. Чөнки элекке елларда алар махсус язучы булам дип үскәннәр. Хәзерге вакытта аның нәрсәсе бар инде дип күбрәк бизнесны сайлыйлар бит инде. Менә без иҗатта яшьләрне барлый башласак, шундый проблема. Әйдә Иделгә әсәрен бастырыйм әле дип килергә теләүчеләр бик атлыгып тормыйлар, килмиләр. Идел журналы да калган коллегалары кебек үк социаль селтәрләрдә дә бик актив, бәйгеләр дә оештырып тора. Соңгы араларда иҗади лаборатория вазифасын башкарырга алындык. Элегелектән монда эшләүче яшьләр Ләбиб Лероннар, Газинур Муратлар, Ркай Зәйдулла, алар үзләре нидер иҗат иткән романнар, мин карап утырам элеккеге чырларны. Хәзерге вакытта иҗат лабораториясе дип алабыз. Аларның эшләрен үзебездә бастырабыз. Шулай гына түгел, безнең YouTube'та 13 проект гамәлдә, һәм шунда шигъри юллар дигән безнең тапшыруыбыз бар. Туфан дигән каналга чыга ул. Анда аның шигырен укытып, клип ясап, шул рәвешле үзебезнең журналда QR-код итеп тә бирәбез. Тагын берсе иҗади лабораторияның ул әдәби суд. Әдәби суд проекты безнең күптәннән килә торган кызыклы әйбер. Без аны дәвам итәбез. Анда инде ул Язучылар берлеге белән берлектә башкарыла. Татарстан әдәби суды дигән аның шундый кычкырып тора торган исеме дә бар. Анда эше тикшерелгән яшь язучының идарә утырышына тәкъдим итәбез без шушы әсәрләрен китап чыгарырга яки аны союзга алырга. Менә шундый мөмкинлекләр бар. Журналның исеме дә үзенчәлекле. Шуннан да ни өчен Идел ул? Идел бу элеккеге чорларда яулап алынган журнал инде ул. Идел бит инде үзегез беләсез, елга исеме киң дәрья. Ул Идел буенча бик күп шигырьләр дә бар. Шуннан соң безнең бер төркем яшь язучыларыбыз, ул чор өчен 30 ел өчен яшь язучы булган яшьләребез, алар инде шушы Идел чыксын дип җыелышларга барып, түрәләр җыелышларына дип әйтик, листовкалар таратып, бик зур гамәлләр эшләгәннәр ул вакытта. Моңарчы ул елга бер тапкыр Идел альманахы булып чыга торган булган. Шулай гел иҗаттан гына торган елга бер тапкыр кичкенә генә китап шикелле генә дәфтәр кебек дип әйтик инде. Яшьләрнең исемнәрен барлау буенча. Хәзер инде без теге әдәбиятта гына түгел, яшьләр кызыксынган рәссамнар белән яңа проект башлап җибәрдек. Ул рәсем иҗат итә һәм шул вакытта аның нәрсә аңлатканын иҗади яктан аңлатып бирергә дә тиеш. Менә бер битлек, ике битлек менә шундый эшләр кушабыз без аларга. Рәсемне бит инде ясадың да бөтен кеше аңлый дигән сүз түгел, киң катлам аңласын өчен шундыйрак безнең максатларыбыз бар. Иң мөһиме кадрлар кытлыгы юк ди Гөлүсә ханым. Язучы яшьләрдә ул шәхсән үзе дә эзли икән. Идел үзенчәлекле, бай, актуаль да булсын өчен редколлегиянең дә кызыклы шәхесләр белән тулы булуы шарт. Февраль революциясеннән соң революцион демократик юнәлештәге татар вакытлы матбугаты яңадан аякка баса. Татар телендә тагын яңа гәҗитләр барлыкка килә. Казанда Оваз, Игенче, Кызыл байрак, Уфада Авыл халкы, Алга ирек гәҗитләре нәшер ителә башлый. Совет хакимияте урнашкач, вакытлы матбугат системасы шактый үзгәреш кичерә. Партия Совет матбугаты органнары барлыкка килә. 1918 елның 12 мартында Казанда эшче крестьян һәм Кызыл армияче депутатларының Казан Советы каршындагы мөселман комиссариаты тарафыннан эш дип аталган татар телендә беренче Совет гәҗите басыла. Татар телендәге чыккан беренче Совет һәм большевиклар яклы гәҗитләр: Кызыл байрак, Безнең юл, Кызыл армия һәм башкалар. 1917 елның 27 октябрендә матбугат турында декрет кабул ителгәннән соң җирле хакимият тарафыннан большевистик булмаган гәҗитләр ябыла башлый. 1918 елның гыйнварында Вакыт, Чыңгыз баласы, шул ук елның февралендә Безнең тавыш, июльдә Игенче гәҗитләрен бастыру туктатыла. Гражданнар сугышы вакытында Казан губернасы территориясендә каршы торып сугышучы якларның күп кенә гәҗитләре басыла. Большевистик булмаган гәҗитләр Аклар армиясе контрольдә тоткан районнарда гына чыга. Әйтик, Казан, Самара, Уфа, Бәләбәй, Чиләбе, Оренбург, Петропавл, Омск, Том шәһәрләрендә Безнең фикер, Кырылтай, Маяк, Том сүзе, Уфа хәбәрләре һәм башка гәҗитләр Кызыл армия җиңгәннән соң чыгудан туктый.
Тассыр Совет вақытлы матбуғаты 1920 елда республика ұйыштырылғаннан соң формулаша башлый. Оның негізін үзәк һәм республика органнарынан тыш, ЕС һәм кантон гәҗитләре, 1930 еллардан башлап шәһәр, район гәҗитләре, шулай ук күп тиражлы гәҗитләр тәшкил итә. Рәсми басмалар белән бер рәттән армия, крестьян, яшьләр, балалар гәҗитләре чыгарыла. Ул еллардагы кайбер басмалар Эшче, Игенчеләр, Азат Себер, Коммунист, Ялкын, Урал, Ярлылар тауышы һәм башкалар. Ләкин 1930 еллар уртасына аларның саны күпкә кыскартыла. Октябрь революциясеннән соң чит илләрдә мөхаҗирләр вакытлы матбугаты үсеш ала. Германиядә Татар иле, Идел Урал, Төрек берлеге, Очар яфраклар, Урал авазы, Азат ватан, Яңа тормыш, Финляндиядә Ак юл, Мәгърифәт, Тавыш, Туфан, Польшада Пшенгленд исламский, Кытайда Аксу, Безнең ватан, Ерак Шәрык, Мең ел, Милли байрак, Чаткы, Йылдыз, Япониядә Иланы хакыйкать гәҗитләре басыла. Бөек ватан сугышы елларында исә Тассырда гәҗитләрнең саны кими һәм форматлары кичерәя. Сугыштан соңгы елларда Татарстан яшьләре, Яшь Ленинче гәҗитләре басыла башлый. 1980 еллар уртасы, 1990 еллар башында илнең иҗтимагый сәяси тормышындагы кискен үзгәрешләр вакытлы матбугатка да тәэсир итә. Иҗтимагый сәяси оешмалар һәм хосусый басмалар барлыкка килә. Гәҗитләрнең тематикасы шактый киңәя. Матбугатка реклама үтеп керә, дини эштәлектәге басмалар да пәйда була. Мәсәлән, Иман гәҗите. 1980 еллар ахыры, 1990 еллар башында Татарстан Республикасыннан читтәге төбәк татар җәмгыятьләре туган телләрендә гәҗитләр чыгару мөмкинлеге ала. Россия Федерациясенең 30лап төбәгендә милли гәҗитләр чыгарыла башлый. 1990 елларда Татарстан Республикасының ире шәһәрләре Әлмәттә, Яшелүзән, Чаллы, Түбән-Камада басмалар саны арта. Күп кенә район гәҗитләренең исемнәре һәм эштәлекләренең сыйфаты үзгәрә. 21 гасырга күз салсак, 2010 елның 1 гыйнварына Татарстан Республикасында татар телендә 112 гәҗит теркәлә. Шулардан әйдәп баручылары Ватаным Татарстан, Татарстан хәбәрләре, Мәдәни җомга, Шәһри Казан, Татар иле, Сабантуй, Татарстан яшьләре һәм башкалар. Гәҗитләр белән бер рәттән республикабызда журналлар да басыла. Алар айлык мөһим вакыйгаларны барлый, матур әдәбият үрнәкләрен яктырта, укучыларның милли үз аңын, күңел байлыгын үстерүгә үзләреннән зур өлеш кертә. Бүгенге көндә татар телендә басылучы кайбер журналлар Казан, Татарстан, Казан утлары, Мәйдан, Мирас, Сөембикә, Ялкын, Идел һәм башкалар. Сөембикә журналы турында гомумән әниләр һәм дәүниләр журналы дигән фикер безнең җәмгыятьтә нишләптер яшәйме. Әмма ләкин мин әйтәсем килә соңгы вакытта без векторны дип әйтим инде яшьләргә тота башладык һәм дә инде ул безнең шактый уңышлы бара ул юлыбыз. Бүгенге көндә журнал укучылар арасында яшьләр шактый гына яшьләр барлыкка килде. Без аны Мин аны үзебезнең фокус группа дип атыйм. Альтернатив язучыларыбыз, алар редакциягә килеп журналны алып китәләр. Менә шулар арасында өлкән апалар да бар, һәм дә инде иң куандырганы яшь балаларын, кичкенә балаларын җитәкләп яшь әниләр дә киләләр. Шуңа күрә бүгенге көндә мин безнең аудиторияны 35+ дип әйтер идем. Журналның рубрикалары да төрледән төрле. Замана туташ һәм ханымнарның таләпләре зурдан. Бирдә аларның бар кызыксынулары да урын алган. Безнең журналны хатын-кызлар арттан укый башлыйлар. Хәзинәне, аш-су рецептлары, бүгенге көндә без анда QR код буенча видео рецептында куя башладык. Бу ничек әзерләнүен күрсәтәбез. Матурлык рубрикасы да бар анда, без анда массаж ясауны, мейкап ясауны да күрсәтәбез, зарядкаларны да күрсәтәбез видео буенча да. Аны бик яраталар ханымнарыбыз, аннарысы ир фикере. Biz ул рубриканы кертеп җибәрдек. Менә тормышта без барбер ирләр белән бер-берне аңламаган вакытларыбыз да бик күп була бит инде. Менә шуңа күрә кайбер сорауларга аларның фикерен дә ишетүебез кызык булды безгә, укучыларыбызга да шул уңайдан. Һәм дә инде укучыбыз ул рубриканы шактый гына яратты. Сөембикә журналы 1926 елдан бирле чыгып килә. Ул вакытта ул Азат хатын дип атала иде. Әлеге фотокүргәзмә журналның бай тарихын сурәтли.
Кайчандыр гүзәл туташлар инде гүзәл ханымнарга әверелүен күрсәтә. Сөембикә редакциясе әдәби журналына тәкъдим итеп калмыйча төрле проектларда эшли. Мисал өчен, Татар гаиләсе проектына алар республикабызның иң хөрмәтле 38 гаиләсен туплай алганнар. Бір проект турында аерым тукталып әйтәсем килә минем. Узган ел без бер зур татар гаиләсе үрнәк алыгыз дигән проект уздырдык. Ул инде безнең татар телен саклау һәм үстерү комиссия ярдәме белән үтте. Аларга рәхмәтемне белдерәсем килә. Аннарсын беренче чиратта аларга ярдәм рәхмәтем булса, икенче рәхмәтем менә бу гаиләләргә. Шундый авыр вазгыятьтә пандемия чорында алар безне кабул иттеләр, безнең журналистларга ачылдылар. Һәм дә инде әлбәттә үзебезнең журналистларга рәхмәтемне белдерәм. Күпме чакрымнар узылган, күпме гаиләләр язылган. Без бу проект дәвамында 38 гаилә барладык. Төп критерийларның берсе гаиләдә татар теле сакланырга тиеш. Икенче критерий бер түбә астында иш буын яшәргә һәм дә инде менә өлкәннәрнең бала тәрбияләүдә, тел саклауда, динне саклауда, гадәтләребезне саклауда никадәр алар катнаша алуларын күрсәтәсебез килгән иде. Аларның өлешләре. Аларның өлешләрен һәм дә инде менә шулай итеп әйтүемчә без 38 гаилә барладык. 11 гаилә җиңүче булып табылды. Аларга акчалата бүләк тапшырылды безнең декабрь аенда, аларны чакырып Казанга. Үзегез дә күреп торасыз, татарның әдәби журналлары бүген дә гөрләп эшли. Хезмәттәшләребезнең уңышларын күреп без дә сөендек. Әдәбият сөюче, аңлы укучылар елдан-ел артып торсын дигән теләктә калабыз. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру татар басма матбугаты тарихы, аның үткән юллары, тарихи вакыйгаларның чорның вакытлы матбугатка йогынтысы, матбугатның бүгенге хәле хакында иде. Татар матбугатына озын гомер, яңа идеялар һәм кыю фикерле журналистлар теләп калабыз. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тынче путмейді. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.